Яна хәерле иртәтебез кәмәлегенә безгә килеп кушылган 13 август иртәһен безнең менән бергә каршылайбыз. Кубоктар лигаһы башкорт телендә КВН уеннары тап ошондай шәп сара турында студиялы кунаклар менән һөйләшергә исәп тотабыз. Безнең менән студиялы кунакта Фидан Кулмөхәммәтов һәм Азат Низаметдинов оештыручылар. Әйткәндә, был уендың икенче мизгеле. Хәерле иртә барыгызга ла. Һөйләшер алдына шәйтергә капыл нык итеп сәпәк әйтергә лә. Без уянһын. Һез уянһындар өчен. Азатка ярдәм итмәй. Хәерле иртә тагы бер дә Кубоктар лигаһының быел сынапта икенче мизгеле, чөнки ковид аркаһында без бер елда тик кенә утыргайнык. Быел икенче мизгеле һәм быел ошо яйгы музыкаль кубокты без шулай ук КВН-сларга Башкортстандың матур бер биҙәген күрһәтергә дип шундай ният менән башландык инде был яйгы мизгелдә һәм яйгы музыкаль кубок безнең була Салават районында Аркаул авылында, ягъни Рәми Галиповтың тыуган авылы инде. Азат, һин нисек әҙерһең менә был фестивальгә? Һин әҙерме, командалар әҙерме? Мин әҙер үзем, әлбиттә, командаларның әҙерләнеүе бара, без алар менән һөйләшеп тотабыз. Командалар әзерләнә, без әзербез инде уже давно, дип әйтһәм дә. Алаберһә бик матур сара үткәрәбез дип ышанам. Менә пандемияга тиклем КВН мәктәптәре төрле лигалар күбәйеп киткәннәр. Без заман без буталырак да киткәнек. Эфирда һез кайны хәле, һез кайны хәле дип һорый башлаган. Хәзер менә асыклап индереп әйтеп үтәгәл. Һез кемгәгез? Һәм һезнең менә лигала тагы кемдер катнашасак? Без Кубоктар лигаһы дип аталабыз. Ягъни безнең уеннарыбыз фестиваль форматында үтә сирек уеннар, ярым финал уеннар бездә юк. Һәр бер уен 5 кубок фестиваль форматында үтә. Ошо 5 кубоктың еңүчеләре супер кубокка сыга һәм без беренчеләрдән Башкортстанда КВН буенча оештыручы һәм еңүчеләргә 100 000 вәгъдә итәбез. Ягъни үткән елда беренче мизгелдә был 100 000-ді барыһына таныш Башкорттар.ру КВН командаһы яулагайны һәм улар Сочи калаһында үткән зур фестивальгә, Кивин фестивалына барып, шунда матур итеп сыгыш яһаналар. Мин әле аңланам, нимәсен Фидан яңгыдыгына кәкре сүкеш булып йөрүне, чөнки 100 000-ді таң бит 10 кешегә бүлгәнсез, бер кеше алыла. Меңгел ай. Ул алдан уйлап эшләй. Ише теге вакытта мен дә бер кешегә шу вакытта. Әйткәндә, гаризалар 31 июльгә тиклем генә кабул иткәйне, был юлы нинди командалар уйнаясак? Был юлы шул супер кубокка сыгырга теләгән командалар һаман да уйнап бара инде. Безнең шундай мөмкинчелек бар. Әгәр мәсәлән мизгелә сыгу кубогында, ягъни унда райондар кубогында һин урынды яулай алмаһың икән, һиндә тагыла 3 кубок бар, һин тырышаң, балдар иһаң, супер кубокка сыгу мөмкинчелеге һиндә була һәм был Стәлтәмәк калаһынан Филпром КВН командаһы, Йөрүдән КВН командаһы был кубокка гаризаһын тапшырды бит инде. Тагыла безнең Янсар районынан Ару КВН команда, Күгәрсендән Ритаим КВН командаһы, Әбиәлдән Хәмит. Күптәр бәлки беләләр, ул егетте шулай ук минең кебек теге берүдә шәһәр. Шул командалар була инде бу. Азат, һин мөхәррир буларак, мен тәҗрибәңдә байтак кына бит инде менә баянмы юк микән һин теге асыклап утырган кеше, баян ул ягъни нимәле ул? Кабатланган. Шаярда кабатлан һай. Менә интәдә теге кайвак сакыралар да, жюри утыралар, абруйлы жюрилар. Был баян, мен инде баян һөйләләр булды дигән садакта мин үзем дә өйрәнеп беттем. Менә ошондай. Баяндар күпме безнең Башкорт КВН лигаһында һәм гомумән әйткәндә әлеге мәлдә нинди тематикага безнең яшьтәр, кызлар, егетләр шаярга ярата? Баяндар күп. Ләкин хәзер яңы шаяртуды уйлап сыгырга авыррак, чөнки TikToктар, Инстаграмдар барыһы шаярта. Шуның өчен 20 ел элек минем уйламамса еңеләр булгайны. Хәзер баяндар бар, ләкин без аларды кисеп алабыз. Командалардан ныклап һорайбыз, улар үзләре уйлап сыгыргандар дип шаяртуларда. Күбеһе, күпселек улар үзләре язалар. Үзең язһаң да һин
булган шаяртуды уйлап сыгырга яңадан итә алам. Слата безнең КВНчылар улар иҗат ягыннан тырышсандар, үзләре уйларга тырышалар, ниндидер тормыш хәлләрен мәрәкә итеп күрсәтергә, ниндидер сценка итеп күрсәтергә уларның талантлары бар. Шуңа күрә куанабыз. Әлегә безнең башкорт КВНда шундый егетләр бар икән. Егетләре һәм кызлары. Әлбәттә, кызларды бер ничек тә Төшереп калдырмый инде. үпкәләмәгән. Һәр уенда Азат жюри ролен үтә, жюри урында ултыра һәм ул күрүемсә балдарды йәлләп кенә бирә. Һәм бына үзең махсус әзерләгән команда бармы, Азат? Нимә менән бәйле ошонда һинең тормышка канәгатьлегең? Чөнки аны көн һайын алтылап Ысынлап әйткәндә, һәр командага тик 5-тәр, 6-лар гына куярга килә, ләкин һәр командага без ошолай итеп куйһак, ул конкуренция ягынан дөрес булмаячак. Шуның өчен без шундай насар егеттер ролен үзебезгә алдык. Шулай итеп, Салават районында калсаң, барып, һеҙҙә ҡарайылар, тағы бер хәтерҙән төшөп үтәйек. 16-17 августта беҙ Салават районының Арҡауыл ауылында, унда Мунай тигән турбаза бар, йәғни тирмәләрҙә яйлау итәбеҙ инде, шунда әҙерләнәбеҙ, мөхәррирлек үткәрәбеҙ, бергә экскурсияға ла барырға ваҡыт табырға тейешбеҙ инде 16-17 августта. Инде 18 августта беҙ бөтә командалар менән Мәсәғәт ауылына, унда мәдәниәт йорты, ҙур матур бер мәдәниәт йорты бар, шунда барып киске сәғәт 7-лә яйгы музыкаль кубокты үткәрәбеҙ. Шуға күрә Мәсәғәт районында йәшәүселәрҙе, Дыуан районында йәшәүселәрҙе, анда тағы ла эргәлә күп райондар, башҡорт райондары бар. Барыһын да саҡырғым килә. Билет хаҡы 150 һум. Рәхмәт Мен әле Фиданның фекерен бая уртаһында туҡтатып, Салауат районында валла кискә Мәсәғәткә барып, ҡунаҡ башлана тип әйтерме тиһәм, һаман эшләйҙәр. Егеттәр әйткәндә, бөгөн һуллаҡайҙар көнө һуллаҡай түгеллегеҙме? Юҡ. Белгән булһаҡ саҡырмаҫны. Бөгөн сөнки һуллаҡайҙарҙы ғына саҡырабыҙ. Рәхмәт егеттәр килгәнегеҙ өсөн. Хөрмәтле телевизор ҡарасылар, беҙҙең менән студияла ҡунаҡта Кубоктар лигаһы ойоштороусылары Азат Низаметдинов һәм Фидан Ҡолмөхәмәтов булды.